Turmuşqa quvonib, olni yo'lni bilmishi dunyo quvganda, bolalar o'stirganda, ijod turmushi bilan qo'ynab yashaganda, kinatgina yozmish tiz ostiga keltirib so'qqanda nishlarga? Adib yig'ilmas uchun yoqasına yobish degan. Yoqasına yobishirga haling yetmasa, kishing bo'lmasa, ammo shu vaqtda nishlarga qolasing? Әлгі сұрауға әлбәттә бик күпләр жауап izlidir. Бүгінгі тапшыруыбыз герояна мен әлгі сұрауны береге алдым. Әйдәгіз, бұл сұрауға жауапны біргәләп izleybiz. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүгін тапшыруыбыз қонағы тамашачыларының яратқан жыршысы. Мен анда Татар эстрадасының ең нәфис һәм ең гүзәл жыршыларының бірсі деп әйтер идем. Бүгін бізде қонақта Ләйсән Ғимаева. Сәлем, Ләйсән. Сәлем, Зәмира. Сені көруім үшін көңілден бик шатмын. Ең біріншіден шатмын шушылай матур болып, елмайып, балқып келіп көруіңе. Сүйіндім. Хәлләрің нишек? Ең бірінші шулай деп етейм әлі. Рәхмәт бик зор. Хәлләрем әйбәт, Аллаға шүкір. Мен дә сиңа рәхмәт әйтәсем килә. Мен шулай хөрмәт итеп чакыруыңа. Барысы да яхшы. Рәхмәт. Һәм Ләйсән, ең беренчеләрдән сорыйм әле, син ялгышмасам, Азнакай ягыннан бит, туган ягын. Син кайдан? Минем туган ягым икәү дип әйтсәм, бер дә ялгышмам, чөнки мин инде туганмын, әнинең туган ягында, Азнакай районы Шалпы авылында. Балачак елларым, үсмер чакларым үтте минем Мөслим районы Олы Чакмак авылында, аннан инде әтием тумышы белән. Сез ничә бала гаиләдә? Без 3 бала. Син өлкәнеме? Мин иң зурысы. Bir kız hem 2 enikaşım var. Enikaşlarım var, evet. Әтиенең турында сөйләле. Әтиенең нәрсә, нинди һөнәр ияләре, гомер буе авылда эшләделәр. Мәсәлән, әйтәсең, Казанда укыдылар. Ничек Казанда калмаганнар алар? Яисә иң башта шул авыл дип яшәгәннәрме? Алар инде икесе дә авылдан чыккан кеше буларак инде Казанга укырга килгәчтен дә инде авылны сагынганнардыр, инде авылга кайту теләге булгандыр. Минем әтием ул бик шундый җыр телле, музыкага тартылган. Ул студент вакытында да монда төрле конкурсларда катнашкан кеше. Аны хәтта инде ул сөйли торган иде, мин белә кирәк чагында. Мин инде Казанда да алып калабыз дип әйткәннәр иде, дип инде филармониягә эшкә чакырганнар иде дигәннәрен хәтерлим. Ләкин ул инде шушлай теге авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләде, ул колхоз председателе булып эшләп инде. Укуы да авыл хуҗалыгы өлкәсендә булган. Әйе, авыл хуҗалыгы өлкәсендә инженер профессиясын алып инде кайтып киткән. Әнием минем гомер буе укытучы булды, математика укытучысы. Без инде мәктәптә укыганда класс җитәкчесе дә булды минем. Шуңа күрә менә шундый класс җитәкчесе булгач, ул киресенчә авыррак та булган. Ул менә безнең әниләр шурындагы мәктәпләр, укытучылар алар бит киресенчә балага андый теге ташламалар ясамаганнардыр, киресенчә. Юк, инде әлбәттә, бик җаваплы. Мин инде дәрестә берәр теманы аңламасам да, мин инде кайткач әнидән әйдәле, аңлат әле, ничек соң бу дип инде, мин дә теге иҗат, бик иҗади бала идем. Математика, гуманитария. Әйе, гуманитария. Шуңа күрә инде теге җаваплы булгандыр инде, әйе, үз өстенә теге аның да баласы үз классында укыгачтан 4-лене тарттырып 5-легә куялмаган чаклары булгандыр инде. Әйе. Үз баласына ташлама ясый дип әйтмәсеннәр өчен. Шулаймы? Ә менә мәктәптә укыган вакытларда син шулай җыр белән инде кызыксына идеңме? Бүтән концертлар мен беренче сәхнә мәктәптә була бит инде. Күбрәк шул период истә калган. Без инде концертлар булсынмы, ниндидер анда көзге баллар булсынмы, яңа ел бәйрәмнәре булсынмы. Без класста 4 кыз идек, 2 малай идек. Шушы 4 кыз һәр вакыт такта янына чыгып, русча әйтәләр бит, за всех отдувались. Җырын да җырлыйдыр, 4 тәүләшеп инде. Шигырьләрен дә сөйли идек. Үзем генә мин шушы җырлау ягыннан ачылганмындыр дип уйлыйм инде. Мин Леногорскийга, педагогический училищеның музыка бүлегенә укырга кергәчтен. Шулай да музыка бүлеген сайлагансың бит әле? Әйе, музыканы бик ярата идем. Безнең өйдә бит инде әтинең гармоны бар иде, баяны бар иде. Ул теге күңеле тулып киткән вакытларда гел алып, шуны уйнап утырадыр, җырлый иде инде. Минем бик өйрәнәсем килде. Бик баянда уйнарга өйрәнәсем килде. Әти, бераз гына күрсәт инде, ничек соң инде ул, ничек аның бит инде уң ягын уйный иде минде, мин уң яктан. Уйныйсың аны, көйін дә чыгарасың. Сул ягын ничекрәк анда теорияны белмәгәчтен, теге уң ягын шыгырдатадыр инде, шулай үзем генә калган минутларда шулай иттереп утыра идем. Аннан соң инде шушы теләгемне күреп, әти башта нәрсә диде? Кызым, мин
бала чагымда бик уйнысым килә иде. Мин мунчага бардым да уйнарга өйрәндем. Шунда өйрәндем. Мунча ялдына утырып өйрәндем уйнап дип әйтә торган иде. Ә мин бит инде әни күрә минем музыкага тартылганны. Мөслимнең үзендә бар музыка мәктәбе, ә безнең авылда юк. Юк, гомумән музыка дәресе дә юк безнең. Рәсемгә шулай ук бик тартыла идем мин рәсем ясарга. Укытучылар җитмәгәнлектән инде анда башка укытучылар, башка предметтан укыта торган укытучылар безне рәсемне укытты. Бездә дә шулай иде. Әни минем хезмәттән укыта иде инде шулай ук теге кичтән китапларны укып берәнди кызыклы рецепт уйлап таба иде дә, иртән барып безне өйрәтәдер хезмәт дәресенә. Шулай итеп, әни мине укырга кертте дип әйтсәм дә була инде, Мөслимнең үзендә урнашкан музыка мәктәбенә. 7нче класста, мин инде 1нче класстан укыдым, ә 7нче класста. Без инде минем ике туган апам дип әйтәмме соң инде, двоюродный белән инде 7 километр араны җәя үткән чакларда булды. Шушылай итеп попутка тотып, абый утыртты. Шундый чакларда булды, абый утыртты әле дип йөргән чакларда булды. Әти безнең ул яктан ничек дип әйтим инде, кырысрак булды дип әйтимме соң, чөнки ул колхоз председателе машинада йөреп инде, 2 машинасы бар. Бер кашанда теге менә кеше күз алдында ничектер уялу булды микән ул. Әллә шул заманнарда тәрбия булды микән? Безне машинага утыртып, мәктәпкә озатып куеп, андый нәрсәләр булмады. Без җәяү йөрдек. Менә син әйтәсең, гаиләдә без 3 бала идек, икенекәш син аларны тәрбияләүче дә булгансыңдыр инде, ул бит апа кеше тәрбияше төшә бит инде ул. Минем беренче энем инде ул миннән 3-4 яшькә генә кечерәк. Без инде аның белән бергә үстек. Мин инде беренче бала булганга әле җаваплылык булды микән инде ул. Мин шундый тыйнаграк бала булдым. Икенче беренче энем була инде, Рамил исемле, ул безнең бик шундый шаян, бик шук, ут иде инде. Без инде теге сугышкан чакларда булды, әйткәләшеп кычкырышкан чакларда булды инде аның белән. Икенче энем миңа инде 16 яшь иде ул вакытта, ул туганда, әни аны бераз гына шулай 40 яшьләрдә тапты. Ул вакытта инде мин Лениногорскида укый идем, беренче курста. Шуңа күрә теге кайткан вакытларда ул миңа шундый матур курчак кебек кенә уйнап ала торган идем дә инде. Һәм тагын китеп бара идем инде укырга. Лениногорскига керүдә, укырга керүдә бик кинәт кенә булды ул. Каникул вакыты бит инде 9нчы, ә безнең мәктәп 9 еллык кына. Мин тиеш идем, әни белән әтинең решениесе буенча инде 10-11-не Мөслимгә барып, анда әнинең апасы яши иде, шунда яшәп, атна загына гына авылга кайтырга тиешле идем. Лениногорскида әтинең бер туган апасы яши. Мин инде бик теләгән идем, 9дан соң китеп, анда инде минем бергә укыган кызлар Минзәлә училищесына керделәр, башка җиргә керделәр, шуңа күрә инде бер дә 10-11-не укысым килмәгән иде. Тизрәк үсәсе килә бит. Тизрәк өйдән чыгып китәсе килә. Шуңа күрә җәйнең ахырында, августларда булды бу хәл. Иртән йокыдан торуга, инде иртән авылдан ничек торасың инде, үзең йокы туйганчы йокламыйсың бит инде. Юрганны ачып аталар иде, әйдәгез. Торгыз. Сәгать көндезге 11 анда иртәнге 6 булса да. Шулай итеп, әти уятты да мине, әйдә киттек кызым җыен әйтәм. Койда, нигә? Коя барабыз, нишләргә барабыз? Укырга керәсең Лениногорскига. Ничек? Теге мин үзем мәзрәк кенә теге югалып калдым инде ул вакытларда. Апа белән сөйләшкәннәр дә булар. Ләйсәнгә шулай яхшырак булыр. Беренче елым миндә яшәр дип әйткән инде апа. Һәм шулай итеп, юнып, ашап-эчеп, чыгып киттек дә, һәм шул көнне кереп тә документларыбызны да әйтеп тә кайттык Лениногорскига. Үзеңдән бер каршылык булдымы? Каршылык булганмы, юкмы, ансын әйтә алмыйм, ләкин курку хисе булгандыр инде ул. Бит инде барыбер 9нчы класска хәтле бер кайда чыкма инде син теге. Безгә Казанга бару да ул бит инде ой шундый ни иде. Бер вакыйга иде, чөнки теге Казанга бик еш барасы килсә дә безне алып бармыйлар иде. Әти янда эш буенча гына мин шул 9нчы класска хәтле бер генә тапкыр Казанда булгандыр. Шуңа күрә Лениногорский бездән барыбер байтак ерак ул. Барыбер әти әнидән аерылып китү балага берәнди стресс булгандыр дип уйлыйм инде мин.
Эфирда язмыш тапшыруы біздің бүгін қонағыбыз Лейсен Гимаева. Лейсен, менә Лениногорскийга укырга киттең. 9-нчы сыйныфтан сагындыра бит ул, кайтасы килә. Сагынып кайтасы килгән чакларың булдымы? Илаган чакларың? Сагындырды инде, сагындырды. Беренче елны менә мин хәтерлим инде. Беренче елны яңа елга хәтле мине көн сайын елый торган идем. Апа эштә, жизни эштә. Өйдә бит инде бер үзең генә каласың инде, анда барыбер үзеңчә бит инде. Но ләкин барыбер менә күңелгә авыл һавасы җитми торган иде инде. Һәм инде беренче курсны тәмамлаганнан соң инде анда икенче курстан әтиен рөхсәт бирде инде общежитиега күчәргә. Менә шуннан рәхәт тормыш башланды инде. Күңелле вакыт дип әйтәм инде мин аны. Безнең инде общежитиеда бик теге кырыс ирләр иде, анда кызлар гына яши торган иде. Ул яктан инде бик тә дөрес булгандыр дип уйлыйм. Һәм шуның янында гына безнең училищеның уку йорты иде инде. Һәм мин инде кирдем бит инде баян буенча минем укытучым атнага 2-3 тапкыр хәзер искә төшереп бетерә алмыйм. Тәрәзәне шакып уята торган иде. Һәм дәрескә чакыра иде. Анда бит инде индивидуаль дәресләрне бит инде укытучы белән генә сайлыйсың, ә булай ниләргә, дәресләргә, общий дәресләргә, гомуми бергә йөрисең. Кызлар, малайлар белән, студентлар белән. 9-нчы класстан соң китүнең, шу училищега керүнең зур, ничек дип әйтәм, минем өчен бик зур мәктәп булды. Чөнки белемне шундый тирәнтен бирделәр бу училищеда инде, уку йортында. Менә шулай тәрәзәгә шакып уятып, теге әти-әни кебек укытучылар кулдан җитәкләп кенә йөртмәделәр инде дип әйтәсем килә. Өйрәндеңме баянда уйнарга шулай да? Өйрәндем. Бүген дә уйныйсыңмы син? Бүген уйнамыйм, беләсеңме? Шушы 4 ел буе мин бит инде баянны өстерәп йөрдем, Мөслимгә авылга кайтканда да өстери торган идем инде, аны күтәреп, ул бит авыр. Кире каникулдан киләсең анда тагын укуга, анда да күтәреп йөрисең, автобусларда йөрергә туры килде. Аннан соң инде Казанга киттем бит инде. Казанда да шулай 30 килограмм бит әле. Анда да шулай ук өстерәп, күтәреп, шушы авыр баянны күтәреп йөрдем дә. Һәм инде институтта укыганда госэкзаменны бирсәм, Алла бирсә, баянны кулыма да алмыйм дигән әйткән сүзем бар иде. Шуңа күрә хәзер юк. Менә тотырсалар уйный аласыңмы? Нәрсәндер уйный алам инде, теге кызык өчен генә баян тотып утырганым бар инде, ансы өйдә безнең баян бар. Баян да бар, фортепиано да бар, бүтән инструментлар бар. Һәм менә Казанга килү ничек булды Казанга? Училищены тәмамлагач, инде син нинди уку йортына килдең? Мин монда укырга кирдем шулай ук. Педагогика буенча инде педагогика университетының музыка факультетына укырга кирдем. Һәм кемгә кирдем? Монда инде безнең Татарстанның халык артисты яраткан вакытта бик теге җырларын куялар Ибдин Миңлабый Галиев классына укырга кирдем мин анда. Үзем барып, Миңлабый әйтәм, минем сездә укыйсы килә дип шулай итеп барып кирдем инде. Баян буенча шулай ук Татарстанның халык артисты инде ул безнең бик хөрмәтле баянчыларыбызның берсе Рәгъди абый Халитов классында укыдым мин. Әле ул вакытта ул музыка бүлегенең декан факультетында декан булып эшли иде инде. Инде Казанга килгәндә син тормышты күргән, әти-әнидән башка мөстәкыйль тормыш алып барган кеше буларак киләсең бит инде. Җиңелрәк булгандыр Казанга яшәргә, шулаймы? Җиңел булды, күпкә җиңел булды, чөнки мин беренчедән теләп килдем, кая кергәнемне, кайда яшәячәгемне белеп килдем. Инде теге общежитиедә яшәү тәҗрибәсе бар, ашарга пешерә беләм, чисталыкны тота беләбез бит инде ул вакытта ничә яшь. Ал кызлар инде булай. 8-19 яшьтә инде, бик теләп килдем мин. Мин инде җырчы буласым килде, минем беренче теге укый башлаган елларны ук без инде Миңлабый үзе белән концертларга алып чыгып китә торган иде. Конкурсларда бит инде катнашу мөмкинлеге бар Казанда яшәгәчтен. Беренче әле ул вакытларда Йолдызлык конкурсы фестивале башланып китте һәм мин анда иң беренче елында катнашып икенче урын лауреат булдым. Шунда инде теге бик күп танышлыклар башланды. Минем өчен инде ул бик зур тәҗрибә булды. Мөмкинлекләр ачылды. Шундый теге бик мәртәбәле укытучыларда укуымда
bir баскычка көтергендир деп әйтәсем килә инде. Монда бит инде Казанга кергәчтен минем Леногорскийда бергә укыган кызлар белән без кирдек 3 кыз монда. Шуңа күрә мин ул хәтле сагындым дип ялгызлык хис итмәдем үземне. Монда яңадан танышулар булды. Инде беренче курстан инде теге шул чыгышлар ясый башлагач, Миңлау белән концертларга чыгып китә торган булгачтын, миңа бик рәхәт булды дип искә алам мин. Менә зур сәхнәгә җырчы буларак чыгып басуың, ул кайчан башланды синең? Зур сәхнәгә чыгып басуым шушы конкурсларда катнаша башлагачтын. Монда инде без төрле мәдәният йортларында чыгышлар ясый идек бит инде. Иң беренче җырлавым да нәкъ шунда. Теге үземне кешегә күрсәтү ягыннан килгәндә инде шунда булды. Булай инде без Миңлау белән инде районнарга, авылларга йөри торган идек. Аның туган ягына кайта идек, Мамалыш районында авыллар буенча йөри идек. Ул вакытта инде безнең әтияни яши иде, минем әтияним яши иде Алабугада. Шул булды инде. Минем әтияниләрең әле ул авылда калмадылар, әле яңадан күчтеләр. Юк, әнинең әйтүе буенча менә сорарга оттым. 20-дән артык 27 микән инде алышмасам, 30-га якын йорт алыштырдым, урын алыштырдык дип сөйли инде ул. Бүген көндә кайда яши әтиәнең? Бүген минем әтием бүгенге көндә исән түгел инде, 2 ел элек ул безнең арамыздан китеп барды. Авырып киттеме әтиәң? Авырып китте, аңарчы инде алар күченеп килгәннәр иде Биектауга. Безгә якынрак булырга дип инде 3 баласы да Казанда булгач инде. Гомумән ул күченеп йөрүләр күбрәк теге әтинең, мәрхүмкәем, әтинең шулай урын алыштырасы килгән микән инде. Инде ул теге гомер буе эшен алыштырып анда бер авылдан икенче авылга күченеп ияләшү булды микән инде ул. Шуңа күрә алар инде пенсияга чыккачтын, сезгә якынрак булыйк диеп, Биектаудан Алабугадагы йортларын сатып, монда йорт алдылар инде. Әтиң турында сөйләле. Менә әти, син әти кызымы, әни кызымы күбрәк? Менә кем белән син күбрәк уртак тел таба идең? Кем белән сөйләшергә рәхәт, серләрне бүлешергә? Бар бит, кем белән җиңелрәк бит аралашу? Мин әти кызы. Чынлап та мин хокум буенча да әти кызы, теге җырга сәләтем буенча да мин инде әти кызыдыр дип беләм инде мин аны. Чөнки бөтен кеше әйтәдер, ой син әтиң ашагансың дип әйтәләр инде тышкы кыяфәткә карап инде. Әти безнең әйткәнемчә инде шулай теге музыкага бик талантлы кеше иде. Соңгы елларында инде ул монда Биектауга килгәчтән инде туган ягын сагынып җырлар иҗат итә торган иде. Минем әле ул теге телефонда бар һаман. Әтине искә төшергәч бераз теге күңелләр тулып китте. Ничек дип әйтим инде. Эштән кайтып керми торган иде инде ул. Иртән чыгып киткән дә белми кала идек инде. Кичтән кайта иде дә инде анарсың. Теге сөйләшеп утырулар менә шулай күзгә күз карашып, сөйләшеп утырулар мин гомумән исемдә түгел. Теге кичкенә чакта инде, бала чакта. Хәзерге соңгы елларны искә төшерсәң, ул инде теге мин инде эстрадада теге ничек дип әйтим, күтәрелеп киткәч, зур сәхнәгә чыккач, танылгач, ул инде бик сөенде инде минем өчен. Мин монда килгәндә, гомумән синең нинди тапшыруың, нинди форматта үткәнен беләм бит инде. Әйтәм, нык булам. Еламыйм дип килгән идем. Нәрсә сөйли башладым соң әле? Беләсеңме, менә еламыйм дип киләләр бит, ләкин безнең бит максат елату түгел, кешенең кунаклар үзләренең күңел халаты белән бүлешәләр. Һәм үзләре дә сизмиләр, ул күңел халаты. Күңел халаты. Нинди булса Замира кунакларны җыеп җылатып утырырга дигән ачылган тапшыру түгел. Ул күңел халаты, ул синең күңелеңнең халаты. Менә ул әтигә булган теге сагыну да инде ул. Сагыну инде, я. Шул әти бит инде безнең Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дип аталамы, дөрес әйтәмме? Менә теге исемле, бик күп теге зур җирләрдә эшләгән кеше, шуңа күрә инде теге ул минем бик теләде инде минем исем алганны. Кызым кайчан сиңа бирәләр инде дип теге
Күліп кенә шаяртып кына сырасы да инде улан ничектер күңелендә булган көтте. Һәм инде теге җырларга килгәндә дә соңгы елларда җырларың бик матур, шундый бик теге эчтәлекле дип әйтә торган иде инде. Все сөйли алмыйм булды. Аның турында сөйли алмыйм. Безнең менә шушы синең белән сөйләшүебез, әтиеңне искә алуыбыз, аның рухына дуга булып барып ирешсен. Аминшабыз. Дуга булып барып ирешсен, чөнки ул синең барыбер җыр яраткан кеше, үзе дә иҗатта булган бит инде, җыр яраткан бит инде. Җыр яраткан кеше, әлбәттә, сәхнәдән ерак булса, ул әйтер, "Эй, җырлап йөри инде" дигәр иде. Ә инде ул синең халыкның, тамашачының яраткан җырчысы Ләйсән Гыймаевага әверелүеңне күргән, шулай булгач инде ул барыбер исем, ул титул гына бит, ул аның бармы исем, ул әлбәттә булса инде ул җәмгыятьтә бар икән, аны булдырасы киләдер инде, ул сүз дә юк. Ләкин иң зур титулны һәм иң зур мәхәббәтне бит тамашачы билгели, шулай бит. Дөрес әйтәсең. Ничә ел сәхнәдә син менә хәзер? Ничә ел җырлыйсың? 2003 елда укып бетергәчтен иң беренче җырым яшьлегем шифалары белән сәхнәгә чыктым инде мин, халыкка танылдым. Ул елларда инде телевидениедан да, радиодан да, утюгтан да шушы җыр яңгырый торган иде. Ул хәзердә шул, хәзердә бит мин еш ишетергә туры килә ул җырны. Аны барыбер да радиода әлдә булса яңгырый ул, аны менә кемнән генә сорасаң да, хәтта минем 17 яшьлек малай да аның плейлистында ул җыр бар. Ул бар, ул яшьләр әле дә булса популяр. 20 ел дигән сүз бит инде аңа. Әйе, шулай була инде, 20 елга якын була инде. Зәмирә, чынлап та әйтәсең, теге хәзердә бик тыңлана торган җырларны без бит инде рейтинг алып барабыз, җырны чыгарабыз да музыкаль площадкаларга бирәбез. Һәм анда рейтинг нинди җырың синең өстә тора. Беренче бишлектә яисә. Бу җыр һаман да әле шушы беренче бишлектә. Әле хәтта ялгышмасам, беренче булып тора. Беренче булып тора. Визит карточкасы инде ул минем. Менә 20 ел элек җырлаганда, әле бу балалар тумаганда бит әле безнең. 15-16 яшьлек балалар иде. Алар да тыңлагач инде. Шуннан да шулай. Бу инде элек дә баягы шул гатиңне искә алып әйтсәк, аның бары хыял тормышка ашкан, монда инде шуннан да ул синең сөйнәдер дип уйлыйм. Әниең нинди кеше синең? Кырысрак бу әниең? Юк, әнием киресенчә юк. Әти кырысрак булса, әти шундый җитдирәк тә юмор хисле дә булса, име? Әни ничектер шунда алтын урталыкта. Әни инде һәр вакыт теге гомер буена әтине майлап, җайлап, шулай итеп яшәгән инде ул, бик теге сабыр ул уяктан. Мин инде әнидән әйтәм, яши менә балалар туа-туаймы, балалар үсә, әкрен генә әнинең сабырлыгын үземдә булдырырга тырышам мин. Ул инде сабыр булмыйча чарасы да булмаган инде. Мискәкәем диген. Яратып теге мискәкәем диләр бездә. Гомер буе шулай теге ирең шундый зур эшләрдә эшләсен, ул инде кайтып тузынырга да мөмкин бит инде. Ул бит инде җитәкче кешенең һәр вакыт нервы бит инде. Әти бит инде менә шушы нервларын өйдә чыгара торган инде. Ул инде шул безне җайлап, әтине җайлап, шушылай итеп мәктәпкә барып бит әле балаларны да матур итеп кенә сөйләргә, тыныч кына укытырга кирәк, әйме? Ул шулай итеп, хәзер дә шулай әле ул. Хәзер дә шулай, ничектер туганнар арасында дип әйтимме, безнең арада да кайбер моментларны җайлап итеп җибәрә. Әйтергә ярамый торган әйберне әйтмичә инде, әйтергә кирәклеген җайлап кына, йомшак кына әйтә торган, шушылай акыллы хатын. Акыллы хатын, бик акыллы хатын. Ул һаман да укый әле. Укый, үзесендә эшли. Әле репетиторство белән дә шөгыльләнә һаман шушы яшенә җитсә дә. Менә мин әниемнән инде бик үрнәк алырга тырышам. Һәм инде ул безгә инде безнең гомумән икебезнең дә әниләр генә исән бит инде, Булатныкы да, минеке дә. Әниләребез инде булыша, безнең балалар тәрбияләшергә дә, балаларны карашырга да бик нык булышлар һәм аларга бик зур рәхмәтле инде без. Эфирда язмыш тапшыруы, кунагыбыз Ләйсән Гыймаева, Ләйсәннең бала чагы, әти әнисе турында сөйләшәбез. Ләйсән, нәһәр синең гаиләң турында сөйләшәбез. Булат белән ничек таныштыгыз сез? Булат белән без бергә укыдык, бергә укырга кердек, һәм укырга кергән вакытта инде
коридорда бүтін студентлар жиыла бит инде. Біз Леногорскийдан оқып келген 3 қыз, біз инде өзіміздің бір компашка. Олар орысша педагогика кілиетін тамамлап келген бір түркім егітлер, қызлар, онда пик көп еділер олар. Олар инде шулай бір компания болып жиылып тұрдылар инде. Шул кіру имтиханнарын бергенде, нешектір тонышып келттік, біз бит инде тәжірибәлі, оның бірінші класстан келгендер түгел, біз бітінде бүтін яқтан дегендей, тонышу яғынан да жеңіл қарайбыз бітінде ол яққа, ол нәрсеге. Шуңа күрә, шул бір компания біле, екінші компания біле тонышып кетіп, біргелешіп, оқырға кіріп енді онда имтиханларны Сіз бір курста обсуждайды, бір курсқа кірдік. Ләкин біз бір курсқа кірсек те, группалар түрлейді. Bizne ул вакытта Леногорский педагогик училищесін бітіргенлеріне 3 жыллыққа алалар еді. Оларыны 4 жыллыққа алалар еді. Шуңа күрә біздің группаларыбыз түрлі болғаштан енді жиылабыз теге зур дәріслерде, лекцияларда жиылабыз әйе. Бұлай енді индивидуаль дәріслерде біз енді коридорда ойнайтабыз теге шұғырланабыз енді онда айрым классларда. Шунда жиылышып біз гіл олар білән сөйлешіп, рәхәтләніп баяннардан ойнап жырлашып, отыра тұрған едегенде. Қошан көңіліңе кірдің сен? Қошан иқтибар еттің сен егет кіші олара? Бірінші көрген вақытларында ол қазірде күліп сөйлейін сен бек хоррор едің дейді. Бек шындай бұрының үстке шейілген еді дейді. Сен менің білен сөйлешірге де тілемедің. Мен енді аны ол вақытларını қатырләмем, ол бетінде тегі кішінің ұшатып ердісәң енді аның көңіліне кіріп қала. Бірінші ойларыны, оқыған ойларыны, мен аны ұшаттым, яраттым, ғашық болдым деп әйте алмайым. Жоқ, ол менің артымнан енді общежитиеда, бүлмеге де шей ішерге кірелер ялар, кеш отырға енді. Біз 3 қызанда, олар 4-5 жігіт кірелер еді де, гитарларда ойнап, жырлап отыра тұрған едегенде. Мен шол уақытта оны ойлай тұрған едім. Менің дос қызым Гүлназ есімлі, бөметем Гүлназға кіл қорап, нете, теге. Гүлназға иқтибары көзі түшкендір деп ойлай тұрған еді менде. Ол менің артымнан ерген екен. Сені ұшатып берген екен. Мен сеға қорап, мен жырларына сеға бағышлап жырлай тұрған едім деп әйте еден тігі шаярдып. Мен бет егітлер білән ерге келмедім қызынға. Мен бет жыршы боларға келдім. Мен оқу еді бірінші планда, екінші планда менің шушы болашақ қиялымны тұрмышқа ашыру еді. Шуңа көрә енді бірінші жылларны енді мен болатыны гіл қуайдым, гіл қуып жібәрәйдім. Ол енді онарсың әйтәйді енді әйту түгіл енді ол бете кішінің көзінен көріне ұшатқаны, яратып ергені кішінің көзінен көріне. Әмен енді жоқ, мен әлі оқиым, мен әлі анда Минглавый білен концертқа шығып кетем, онарсың Минглавый аша енді біз Рүстем Обязакиров білен гастролерге шыға тұрған еді менде. Менің енді бірінші жиратта шул карьера яса. Жерше бұл жігіттер қойғысы еді. Шылай да қойшан иқтибар еттің? Иқтибар еткенміндір енді шыл соңғы еліні оқығанда, 3-ші курсларда көрдім мен аның, білдім нешік тұрыш екенлігін әйме. Қойдан білдім, чүнки ол 3 жылдықтан, 4 жыл оқудан 3 жылдыққа біздің группаға көшті. Біздің группаға көшір үшін ол 1 жылдық экзаменларына бірнешесін бір жолы берді де, әзірленіп берді де, онда нендер зачетлар бересейді, нендер әсерлеріні ойнап, яттап, тапшырасыйды. Міне оларының бүтінсін ішлеп, ол көшті біздің группаға. Бұл мақсу сенің янға көшір үшін шулай ішледім сыңынданы? Оланы сыңынан шулай етті дейінде, біріншіден ол бетінде 3-ші балаға ойлады, Оның әтесі жоқ, әтесінде әтелері оларының 96-шы жылда өліп кеткен. Әнесі ауылда бір өзі. Тезірек оқып бітірем де, ауылға, мектепке қойтам, ішлерге деген мақсат білен көшкен енді ол бірінші. Онарсың енді, мен де шында оқыға шыл группада, менің үшінде болғандыр енді, бір сәбәбінің. Онан соң болады, соңғы елні оқыған вақытында ішлей башлады. Оқытырға кірді Татар гимназиясына Қозанның радиоға ішке кірді. Міне неше жерде ішлейме, нешікте болса міне әнесінен оқша сұрамасқа, ризық алырға, киім алырға, ішлерге, міне оқша ішлерге оның бірінші шындай мақсатлы, өз күнін өзі көрерге деген мақсатты меңа бек ұшады, көңіліме кірді шол.
Бу мәйтәм югалып кала торган кеше булмаячак. Бу инде гаиләсе өчен, әнисе өчен җанын бирә торган кеше. Шуңа күрә инде мин аны теге иң беренче рәттәрәк дус буларак хөрмәтем артты инде. Анарсың әкренләп яши, менә ул вакытта инде кияүгә чыккач, теге аралаша башлагач инде, бергә яши башлагач, аннан соң инде мәхәббәт хисе дә уянгандыр дип уйлыйм. Сез ничә ел хәзер? Без 2003 елда өйләнештек. 19 ел була. 19 ел бергә. 19 ел бергә. 20 елга якын, менә 23-кә инде инде кулсызым гына вакыт калып бара бит. Менә Булат турында сөйләп китәле. Менә Булат, синең тормышыңда, менә әлбәттә ир һәм тагын ул ир дә ул. Булат инде ул иң беренче чиратта үзен алып баручы дип саный үзен, чөнки ул бу яктан шушы радиода эшли башлаган елларны инде, эшләгән дәврдә үзенә бик зур мәктәп булды бит инде ул. Аның журналист һөнәре булмаса да, профессиясе булмаса да, ул аңа укымаган булса да, ул инде шушы туры эфирларга чыгып, халык белән аралашып, ул вакытта инде әкренләп теге сәхнәләрдә дә алып баручы ролен үти башлаган иде. Бу шын теге журналист дип әйтәсем килә. Укымагаса да ул яктан инде бик белеме зур. Тәҗрибә белән килгән. Тәҗрибә белән килгән һөнәр ул аның, әйе. Ул инде минем тормышымда бик зур роль уйный, чөнки без бит инде аның белән теге ир белән хатын гына түгел, әле күпмедер дәрәҗәдә коллегаларда, сәхнәдә дә бергә, тормышта да бергә, эштә дә бергә, шуңа күрә беренче теге яши башлаган елларны инде бер-беребезгә ияләшү чоры булды, яраклашу чоры булды, әйткәләшүләр, анда инде ишекне шапылдатып ябып чыгып киткән чаклар да булды. Ләкин инде бу шушы яшәү дәврендә ничектер бер-беребезне күбрәк аңлый башладык, күбрәк саңлый башладык, күбрәк теге кадеребезне белә башладык инде. Һәм балалар тәрбиясенә килгәндә дә беренче бала туган вакытта минем Казанда бер кешем дә юк иде бит инде ул вакытта әле. Бала елак, үзем елак, беренче бала. Депрессиягә бирелүләр бик еш булды. Ул инде радиода иртә кич куна эшли торганнар иде алар ул вакытта, Ул инде өйдә дә бик сирәк була торган иде, бала да карашмый иде инде. Минем ачуым чыккан вакытлар да булды инде. Истерикага бирелгән вакытларым да булды. Син дә популяр җырчы, ул вакытта исем бар бит. Нишләп әле мине санламый, мин өйдә утырырга тиеш, нишләп әле мин теге нигә мин баланы үзем генә карарга тиеш дигән вакытлар да булды инде, булмады түгел, бик күп булды. Ләкин инде алар артта калды, Аллага шөкер. Хәзер инде менә мин бит инде 3нче кызымны бик озак вакыттан соң алып кайттым бит инде. Ул безгә инде бик шундый тәмле, шундый кадерле. Булат та инде аны теге беренче ике кызга бирмәгән игътибарны аңа бик күп бирә инде. Аның белән уйный рәхәтләнеп, аның белән вакытын уздыра күбрәк дип әйтәсе килә инде. Тапшыру башында язмыш тез астыңа китереп сукса дигән сүзләрне мин юктан гына әйтмәдем, ул тамашачыларга да билгеле. Менә шушы соңгы елда булган үзеңнең тормышыңдагы көтелмәгән менә шушы сынау турында сөйләр дисәм сөйлисеңме? Сөйлим. Менә ул нәрсәдән килеп чыкты? Каян син аны ачыкладың? Менә шушы каһәр суккан авыру дип әйтим инде мин аны, шушы проблеманы үзеңдә каян ачыкладың син аны? Бу нәкъ 1 ел элек булды. Мин тикшеренергә бардым инде. Сизеп алдым инде. Бер уплотнение дип әйтим инде мин аны. Тыйыр дип әйтим. Әйе. Шуны сизеп алдым да бардым. Мин инде ул яктан сәламәтлек ягыннан мин бит инде бик теге үземне карарга, үземне кайгыртырга яратам мин. Зыянлы әйберләр ашамыйм, спорт белән шөгыльләнәм бит инде. Шушы хәлне сизеп алдым да бардым. Бер нәрсә дә уйламыйча инде теге барам да тикшерелеп кайтам, барсы да яхшыдыр инде. Ни дип инде шулай итеп баргачтын, менә УЗИ анализлары врачка ошамады. Шушы УЗИ анализлары ошамагачтын, ул инде тагында ныклырак анализ алып, аны җибәрделәр инде тикшерергә, һәм шушы анализны белгәчтен инде шушы диагнозны куйдылар. Бу диагнозны куйган көн минем съемкалар, яңа ел съемкалары төшереп йөри идек ул вакытта. Съемка вакытында иртән әзерләнеп йөргән вакытта шалтыраттылар, килегез, килергә кирәк,
Сезнең анализлар әзер. Мен телефоннан әйтегез инде бүген килә алмыйм бит дип сорадым. Юк, килергә кирәк диделәр. Съемкага бардым. Ярты съемканы төшердек тә инде вакытына билгеләнгән вакытка баргач инде әле макияжлар, чәчләр ясалган бит. Мин барам да тиз генә кирип мине справканы алам да чыгып китәм шулай. Башка китереп суктылар менә инде җир обылды шул вакытта. Шул злокачественный опухоль дип әйттеләр инде. Күкрәктә злокачественный опухоль молочной железы булды. Бик авыр чор башланды инде минем өчен ул вакытта. Бу бит әле бер генә версия булды, әйме? Мин бит инде моны хәзер нишләргә белмим, кая барырга белмим. Нинди врачка, кайдан ишеге ачыла, ул онкологический центрның ансын да белмим. Шушы беренче диагнозны әйткән врач миңа аның юлларын күрсәтте инде. Менә сиңа барырга кирәк шунда. Шундай анализларын кабаттан бирергә кирәк. Ул миңа сөйләде 1 еллык планны. Мин сиңа хәзер 1 еллык планны расписала диде, язып бирдем диде. Сөйләп аңлаттым диде. Син диде башта диде күңелеңдә диде, моны кабул итәргә кирәк диде. Кабул итә алмасаң, дәвалану булышмаска мөмкин диде. Тереләсең килсә, син үзеңә ышанып, үзеңне менә булай итеп кула алып, үзеңә максат куеп, шулай эшләргә тиешсең, врачларны тыңларга тиешсең диде. Шушылай итеп, миңа декабрь ахырына операция ясалырга тиеш дигән вердикт чыкты. Операция ясарга кирәк дигәч тә башта уйланып калдым. Аннан соң әйтәм, туктале ләйсән, операция булгач бит инде бу шишне алып аталар да, мин бит инде организмда бернинди раковый клетка калмый, мин бит инде тереләм дигән өмет белән мин инде йөгерә шушы датаны көтеп кирип яттым. Анда 29 декабрь бүтән кеше яңа елга әзерләнә. Балаларның каникуллары башланган чор. Бер кемгә бер нәрсә әйтмичә, Булат білде, ике әниебез білде, менә шу бер туганнарыбыз гына білде. Хәтта балаларга да әйтмәдек без моны. Хәтта олы кызым бит инде минем 17 яшьлек. Ул теге аңлый торган яшьтә. Шул бүтән шушы шишне алдырып атам, аннан соң барсы да әйбәт булачак дигән үземне кулга алып шушылай итеп, шундый настрой белән, шундый кайф белән кирип яттым. Аннан соң Булат ничек кабул итте менә бу хәбәрне? Булатка шулай ук бик әйткән көнен хәтерлисеңдер бит, ничек итеп? Булат минем белән барды бит. Врачка без икәү бардык. Мин дә әйтәм, калдырмайын син минем, әйтәм, нигәдер күңелем тартмый, бергә барыйк инде диде. Ул инде теге керсенчә теге врачтан шундый диагноз ишеткәч, мин бит инде минем күздән яшь ага, мин елыйм, мин каян сорашу, мин нәрсәдер сорарга, нишләргә дигән сорауны әйтә алмыйм. Мин елыйм да елыйм, Булат инде балаларны уйлыйсың, әле кичкенә дип уйлыйсың, бүтәнсе дә ул вакытта башка киләдер. Инде иң беренче чиратта бит инде балалар күз алдына килә. Андый вакытта. Зәйнәпкә ничә син хәзер? 4 булды. Әле кичкенә бит әле. 4 булды аңа. Балалар турында уйлыйсың әлбәттә. Анда беләсең, иң беренче уй дөресен әйткәндә, минем күпме гомерем яшәргә калган микән дип уйлыйсың. Иң беренче уй шунда керә менә монда. Теге ул диагнозны ишеттең дә, ой, мин ричит итәм, минем барсы да әйбәт булачак дигән фикер анда башыңа да килми. Бу бит инде сиңа менә кинәт кенә сугу кебек башыңа суккан кебек. Чынлап да кеше югалып кала, нишләргә белми. Кемгә барырга, кемгә мөрәҗәгать итәргә. Безнең бит инде халыкта ул менталитетта психологка бару кебек әйбер юк бит инде ул. Ул соңгы елларда гына барлыкка килде. Шарасызлык, әйе. Димәк, сиңа операция ясадылар, һәм операциядан соң инде бу мәсьәлә хәл ителдеме? Операциядан соң бу хәл ителмәде, чөнки әле ул вакытта январьга кирдек бит инде. Январьда бәйрәмнәр. Әле ул операцияда алынган материалларны җибәрәләр тикшерергә, ул тагын бер айга якын билгеле була. Тикшерелә, аннан соң нинди лечение. Мин инде бик көттем, химиотерапия булыр дип уйладым, чөнки миңа әйттеләр икенче стадия булгач инде ул барыбер укыйм бит инде, интернет укыйбыз бит инде, без бит инде беләбез бөтен нәрсәне. Белгечләр интернеттан укып, все, мин уже чәчләрем коелуга да әзер идем инде, химия булсын дип ниттем инде, көттем.
Ә миңа әйтәләр шалтыратып, сезгә химияда башка лечение юк, сезгә таблетированное лечение диләр инде, гормон терапия. Мин киттем Мәскәүгә, анализларымны алдым да, тагын бер кат тикшертергә. Менә бу онкология темасына кирип киткәнче, әйме? Бәлки тамашачыларга да ул кирәкле информация булыр, кирәкле мәгълүмат булыр. Бер врачның фикерен башка врачтан второе мнение диләр инде ишетергә кирәк, исбатлавын таләп итәргә кирәк. Бу кешенең үзеннән тора. Шулай ук син шул ук поликлиникадагы врачка күренәсеңме, яисә инде башка шәһәрнекенә барасыңмы, сине һәр вакыт менә икенче врач сиңа шушы әйберне исбатларга тиеш. Мин бардым Мәскәү янындагы Обнинск дигән шәһәргә, анда шундый онкология үзәге бар. Мин анда бирдем бүтән стеклоларымны, анализларымны лабораторияга, һәм миңа әйттеләр: "Сезгә дөрестән дә шушы лечение кирәк, шушы лечение белән җиңеп, булдырып, дәвалану алып була", диделәр инде. Бүгенге көндә инде син, иншаллах, сәламәт хатын-кыз. Сәламәт. Аллаһка шөкер. Менә язмыш аяктан якканда, якасына ябыш дигәндә, менә сиңа иң зур таяныч ябышыр кеше Булат булган. Әйе, Булат булды. Иң зур терәк әлбәттә Булат, ләкин дә шулай ук әнием дә инде минем сыгылып төшмәде. Шулаймы? Сыгылып төшмәде. Ул инде шулай ук минем белән әле поликлиникаларга да баргалаштырды инде ул. Мин барам, кызым, нитәм, синең яныңда булам. Тик бер үземне калдырасы килмәгәндер инде, чөнки бу онкология темасы безнең гаиләгә дип әйтимсең инде, безнең нәселгә ят түгел. Ят түгел, чөнки безнең бабай шушы диагноз белән үлеп киттеме, әтинең апасы, бер туган апасы шушы диагноз белән үлеп китте. Шуңа күрә берничә ел элек безнең кодагыебызда шушы диагноз булды. Шуңа күрә әни инде ул яктан үзенә дә авыр булгандыр инде, улар үзе генә белә ничек авыр булган. Ләкин ул аңа теге билгеле булмаган нәрсә түгел инде. Ул нәрсә диде сиңа? Ул миңа әйтте: "Нык бул, җибеп төшмә", диде. "Балаларың хакына нык бул", диде. Менә ул да шушы теге врач әйткән сүзләрне әнидән ишетү миңа нык ярдәм итте. Нык ярдәм итте. Ул инде теге үзе елагандыр дәйме, күз яшьләрен дә күрсәтмәде ул миңа. "Бар, мунчаңа бар да, ул кирип ела да, мунчага барып ела, өеңдә елама, балаларга күрсәтмә, кызларга күрсәтмә", диде ул. Мин инде аның шәшләдем. Шу. Ай, уйламассың да бит, шушы бер ел буена син бит инде һәр вакыт күз алдында булдың. Меңләгән тамашачылар алдында. Син шул хәтле көчле хатын-кыз, шаккаткыч. Бер кемдә синең күңелендә шундый бураннар уйнагандыр, һәм син шундый катлаулы операциялар кичергәндер дип бер кемдә күз алдына да китермәде. Китермәделәр, без бит аны әйтмәдек дә. Әйтмәдек дә, күрсәтмәдек дә. Шулай ук социаль челтәрләрдән дә югалмадым мин, әйме. Мин инде аны бер әйтергә талпындым, беләсеңме? Җәй көне әйтәсем килгән вакытларым булды. Ишәпсеңме, әйтәм, мин үзем генә шушы ширне үзем генә күтәрергә тиешсең әле, әйтәм. Бәлки минем кебекләрдә бардыр бит инде ул, әйтәм, минем подписчиклар арасында да. Минем кебек мендәргә капланып елаган шушы больница юлларын таптаган кешеләр бар бит инде дип. Бик озак җыендым. Ничектер менә нитмәде ул, минем хәлемнән килмәде. Ләкин шушы икенче операцияны ясар алдыннан Булатка әйттем. Мин әйтәм, тамашачылар белән, халык белән уртаклашасым килә, Булат, әйтәм. Бәлки әйтәм, мин берәрсенә ярдәм итә алырмын. Үземнең тарихымны, дәвалану тарихымны сөйләп, үземнең нәрсәләрдән үткәнне сөйләп, бәлки берәрсенә булышырмын дип. Шушыны әйткәчтен миңа шундый рәхәт булганлыгын белсәң, җиңел бер нидә менә монда йөргән бер таш төшкән кебек булды. Мин инде аның хәтле отзывлар, аның хәтле отдача булыр дип тә уйламаган идем. Бик күп икән ул. Хәтта миңа да язучылар булды. Ләйсәннең телефоны бирегез әле, менә шушындый рецептлар монда. Әйтәм, беләсезме, апа җаным, аңа ул рецептларны әйтәм, аңа бөтен дөньядан уже язалардыр инде. Ул әйтәм, барыбер ниндидер билгеле рецепт белән дәваланадыр инде, әйтәм. Менә бүгенге көнгә хәтле мин ничектер аларга ниндидер
Ышаныч булып торасың. Ышаныч, ышаныч булып ышаныч торасың. булып торасың, Шалтыраталар да язалар да. Субханалла. Инде сәлемет кенә була күр, әле иншалла нукларының туенда да Булат белән җаныкаем җанашын җырларга насыйп булсын. 85-кә. 85 син бик әз куйгансың әле 85 түгел, 85-тән соң да әле менә киләләр безгә кунаклар 90-да да рәхәтләндереп яшәүчеләр бар. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Озын гомерләр насыйп итсен, бәхетле, сәламәт гомерләр насыйп итсен, чөнки бик матурсыз гаиләгез. Шундый менә әле хәтта тапшыру алдыннан тамашачыларга әйтим әле безнең оператор әйтә, рәхмәт әйтим әле ди концертыгызда булдым. Шул хәтлек матур концерт булды дип әле оператор безне әйтеп алды. Әләйсәнгә рәхмәт сүзләрен әйтте. Инде бу концертны караган тамашачылар да килешәдер. Шуңа күрә иҗат чишмәгез бер вакытта да саекмасын. Иншалла, менә Таңсылуыгыз матур итеп эстрадада үсеп килә. Әле аның да уңышларына сөенеп яшәргә. Теләкләр шул гына. Тамашачылар миңа кушыладыр дип уйлыйм. Һәм ахырда исәнлек, саулык әлбәттә телибез без тамашачыларга. Ләкин шушындый ситуацияда калган кешеләр бардыр, безнең тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз арасында, аларга нәрсә дип әйтер идең? Аларга нәрсә дип әйтәсе килә? Күңелдәге өметне, Аллаһ Тәгаләгә ышануны, врачларга ышануны, әйме? Бер кашанда шушы өметне үзмәскә кирәк. Ничек кенә авыр булмасын, әйме? Әгәр дә сез шул хәлгә төшкәнсез икән, үзегезнең менә шушы үзегез кебекләрне эзләргә һәм алардан ярдәм кулы сузганны көтәргә кирәк. Әйе. Бер җылы сүз, менә мондый очракта бит ул, бер җылы сүз дә күңелгә май булып ята. Син җырындагы кебек, әйе. Бер сүз, бер җылы сүз шулай. Һәм инде әлбәттә шуны әйтәсе килә, тагын шушы теләкләргә кушылып, врачка барырга сузып йөрмәгез. Тикшерүне сузып йөрергә кирәк. Һәр даим тикшеренеп торырга кирәк. Әйе. Шулай. Рәхмәт, Ләйсән. Рәхмәт үзегезгә. Уртаклашканың өчен, рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен. Чыннан да бу әңгәмәбез бәлкем кемгәдер чыннан да хәзер бик ярдәм итеп куяр. Шулай булсын дип теләп калабыз. Авырмагыз, сәламәт булыгыз, вакытында табибларга мөрәҗәгать итегез. Һәм инде исәнлектә, саулыкта тагын бер атнадан очрашырбыз. Сау булыгыз.